23 октябрь Буа районы хаҗилар мәчетендә район күләм хаҗиларны җыю мәҗлесе булып узды. Чарада имам мөхтәсиб Илмир хәзрәт Хәсәнов, мәчет имамы Фәһим хәзрәт Сөләйманов һәм шәһәр авыл хаҗилары катнашты. Сүзне беренче булып быел тәүге тапкыр ДУМРТ хаҗ төркеме җитәкчесе булып баручы Буа районы имам мөхтәсибе Илмир хәзрәт Хәсәнов алды. Вассалату вассаламу аля расулина Мухаммадин ва аля алихи ва сахбихи аджмаин, сумма амма ба'д. Инде бу безнең район күләмендә хаҗиларны җыеп, очрашып, бу инде очрашу, шундый мәҗлес инде безнең әле беренче район күләмендә хаҗиларны җыйга әле, чөнки инде ул моны хаҗга бару бит инде ул кеше гомерендә бик зур урын булып тора, бик зур урынны ала. Шуңа күрә инде шундый бер тәкъдим белән чыктык. Шуңа күрә инде шушы хаҗилар мәчетендә хаҗиларны җыярга булдык. Чөнки инде аның исеме дә шушы хаҗиларга килә. Иншалла инде шушы мәҗлес инде бәрәкәтле булсын, хәерле булсын, һәм инде киләчәктә дә шулай бер гадәткә кертеп, традициягә кертеп, елга бер мәртәбә шушы район күләмендә инде хаҗилар белән җыелышып, күрешеп, инде гади генә хаҗи булса инде просто күрешеп кенә алалар. Әгәр дә инде төрле ниләрдә, төрле елларда барган булса, инде бер группада барган булса, алар инде кычаклашып алалар. Әлбәттә инде менә бу хаҗ дип әйттек, инде безнең фарыз дип әйттек. Фарыз инде ул безнең һәрбер кешегә тиешле. Инде кемдер гомердә бер мәртәбә бара, кемдер инде мөмкинлек бар икән икенче мәртәбә бара. Менә хаҗда без сизлек, шулай бит хаҗга барып кайталар да. Буны элек кем хаҗга бармаган, шундый бер бездә дә шундый хис бар, мәтәм ник алай инде хаҗга баралар бит, тагын ник баралар, инде тагын ник баралар, башка кешене җибәрсеннәр инде шул малга дип, анда тиешләр дә бар. Менә хаҗга бер мәртәбә барасында, икенче елга тагын барасы килә. Шушы хаҗга барып кайтасында тәне кайта, күңел шунда кала, калып шунда кала. Менә бу Мәккәдә, Мәдинәдә башта инде анда барганда бераз ардыра да кебек, инде хаҗ беткәч, инде кешенең күңелен ничектер уже кайтырга тели бит инде. Хаҗдан соң хаҗ дигәндә бетә. Аннан соң кайткач бер-ике көн уже обратно шунда барас иде, шунда тагын шушы Мәккәне күреп, тавафларга барып, инде шушы хисләнеп, инде менә Аллаһ Тәгалә сорап, Фәһим хәзрәт Сөләйманов үзенең 90-нчы елларда кылган хаҗ мизгилләрен искә алып үтте. Рәхим итеп, көн килеп, кереп, шунда иншалла тәрәт аласыз, ибадат кыласыз. Ягъни һәр вакытта сезләргә ишек ачык иншалла. Инде хаҗ ибадәтенә килгәндә, кардәшләр, без инде әлхәмдүлилләh din белән бәйләнешебез элекке еллардан булганга күрә, 85нче еллардан булганга күрә, хаҗга да инде әлхәмдүлилләh алданрак барырга туры килде. Ягъни 5 мәртәбә Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Эшһәдү ан ла илаһа иллаллаһ. أشهد أن لا إله إلا الله. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض. على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين برحمته. الله أكبر. Hatta haccın başında mesleğin yol aşık olurdu. Bizim var. Bizim başkaları gelmiş şeyler, kitaplardan kurada var. Onlarla dışarı çıkıyor. Bunun için var. Gel, Быйыл Алла рәхмәте, ул ничектер мәтәм күңелрәк тә булды кебек, мәтәм киткән вакытта шулай итеп истәлләрне әзерлек әле менә. Үзебез мәчеттә менә баба белән әби Benim için kuruldan kalan kameller indi Allah's kanadına kabullardan kalıp bizge kılayıcı savuklarını verir inşallah. Kıyamet günlerinde isterimizden bir farz gımel düşken bula inşallah Allah rahmeti bilen. İndi akıtlı kişiler bizim olustaylar.
Eniyle tergiş buldu. Oğlum min vardım, sen de varsan idi dediler. Ben de seytesim ki Haciyelerge hem hacilerge kaç da Mekke'de hem Medine'de nindi tatu birge nindi matur ettirip hac kıldığız. Kaç da şuşuna devam edip bizden bu haciları deyip etseler idi deyip dilekte kalam. Bir sayte Hazret Hacı'ga gidesiz. Biz şimdi Moskov'a gittik, Moskov'a başta vardık. Moskova gevhetli bulgan yol benim üstümde bulabilir. Allah'a subhanahu wa ta'ala'nın en zor selamı bilasını selamlayın. Assalamu aleykum rahmetullahi ve berekatuhu. Allah subhanahu wa ta'ala haber bizge de hayırlı günler, hayırlı turmuşlar nasip etsin. Derstan da men olayım bugün mana şu matur meclis istərində Allah'a tanınıp, Allah'a ışanıp, Allah'a inanıp yaşaytırgan bendeler jayılgandır diye olayım. Şimdi Cenab-ı başlıyor. Allah olsa zikre tot farkların benim bizim dinimizin bir güzel, İslam dini bir güzel. Kadir devlet tefil. Babalar varıp patalarıydı, kuleleriydi, işkinedeniydi. Kurşundan bu yaptı. Babam da başına onların etip tırgalık yaptı. Patalarıydı, süleşeleriydi. Buna cennet Allah bu var yokluğa, buna duvar tüyüyle yokluğa. Hazır mı ne? Kurup patalarla, baştan Natıgılar Allah sular yokturlar, bunlar yokturlar. Hazır yaşlar kursete başladılar biz geldik mi? Kreler orada. Diğer kayıpta kreler indi. Orada tutundular mı da söyleşirken. Nasıl dönüştürdün? Babaylarsın, dönmegenler mi? Birinci babaylarla biz... Hacda bulgan vakitte her günü, her saati o bizim için ders. Biz ders alabız anda. Gıybret alabız. Yanadan yana nindidir bilimler alıp, fikirler alışıp, şu ettirip, bütünley başka kişi bulup anlarsın indi hacdan elenip kaytalım. Sıratal mustakim Sıratallezine en'amte aleyhim Gayril mağdubi aleyhim veleddallin. Gelin düşüp məqəzlər tınladın ayıb Allah'ım. Üzerinin bulgan hisləri bizni hac amellerinde, hacda bulgan hislerini Rabbim yanadan yanarttık. Rabbi şu şunda silenlerle məqəzlərlə amma bizə Rabbim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Salatu ve selamu ala Resulullah Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Yani bizim elhamdülillah birinci tapkırgına rayon kuleminde buada hacılar şiğışı uzdu. Hacılar bu yılgı hacılar gına tügül. Indi былтыргы 5-нче елгы 10 ел элек барган хacıларны барысында бүтән район күләмендә без җыеп, шушы инде хacıларның җыелышын без инде хacıлар мәчетендә, хacылар исемле мәчетендә җыйдык, Аллага шөкер. Хacıлар бик каты күп килде, әлхәмдүлилләх, бик матур киңәшләр, бик матур вәгазьләр ишеттек. Инде һәр бер хacı торып, үзенең инде фикерләрен әйтеп, үзенең хисләрен әйтеп, хacıдан ничек бару, hac гамәлләрен ничек үтәү, ничек анда ул нинди хистә булды, ничек аларны үтәде, нинди аны гыйбрәтләр үзенә алды, барысы да хacıлар торып, итеп үзенең шушы булган фикерләрен әйттеләр, әлхәмдүлилләх. Инде бик күңелле булды, Аллага шөкер, бу инде ашап ичеп кенә түгел, бүтән хacıларны бастырып, аларны сөйләттереп, аларның инде үзенең фикерләрен әйтеп булдылар. Алар рәхмәт яусын, әлхәмдүлилләх, монда оештыручыларга, инде шушы мәчет имам Фәһим хәзрәткә, аның инде иптәшенә, Гөлсинә апаларны оештырып, безнең быелгы барды белерәк ва иншалла, инде ул бик каты тырышып, инде шушы мәчетләрне оештыру изенә барды, әлхәмдүлилләх. Инде Аллаһ Тәгалә барысын да кабуллардан кылып, киләчәктә дә шушы без традицияны кертәбез. Инде шушы октябрьнең ахыргы воскресеньеда, октябрьнең ахыргы воскресенье, якшәмбе көнне без инде бүтән район күләмендә хacıларыбызны шушы хacıлар мәчетендә җыеп, шундый бер мәчетләрне үткәргә, шундый бер планнарыбыз бар. Аллаһ Тәгалә иншалла җиңгеллекләр бирсен һәм инде хаҗга баручыларның хаҗларны кабул итсен һәм хаҗга бармаучыларның Аллаһ Тәгалә аларга хаҗга барга насыйп итсә иншалла. Мәҗлис мултабын артында калган хаҗиларга да сүз биреп дәвам итте. Бу мөхтәсибәте хаҗиларны җыю чарасын киләсе елларны да октябрь аенда уздырырга дигән карар чыгарды.